Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugünkü dersimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi. Bu da hadis bizning qalb şiirinden günçülükке bir dava Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin şuna kengashi. Ham Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "Ve an Abi Hurayra radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر أن لا تزداروا نعمة الله عليكم متفق عليه." Bu hadis bizning Buxoriy ham Muslim jeyntığındakiler hadis sahih hadislerden bulup turaydı. O Abu Hurayra isimli sahabadan rivayet kılana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "Unzuru ila men huve esfele minkum." Qaragızdı üzündən tüven bulan kişilerge de, amma da lakin ve la tanzuru ila men huve fawqakum. Lakin de qaramağızdı üzügüzdən üstün buluşularga de. Bu da närsədi? Allah bergen nimetlerine kimsitip qaramaska yardım iterdi. Нәрсә дигән сүз бу? Biz беләбез, тормышта кешеләр бер-берсе белән аерылып тора. Кемдер бай, кемдер факир, кемдер сәламәт, кемдер авырту, кемдер гыйлемле, кемдер надан. Шулай бит, кешенең шушындый дәрәҗәләре төрле. Һәм менә шушы кешенең дәрәҗәсе төрле булганга күрә, кешеләр арасында төрле проблемалар чыга. Талашлар, ызгышлар, име? Мәсәлән, факир кеше гел көнчели байны. Ни өчен ул бай яши, ә мин факир яшим ди. Ни өчен ул ди, яхшы машинада йөрим ди, ә мин чиреп беткән копейкада йөрим ди. Яки анда ул ди 3 этажлы яхшы өйдә тора ди. Ә минем инде ярты өем инде җиргә сеңеп бетте инде ди. Ни өчен дә Аллаһ Тәала аңа бирә, ә миңа бирми ди. Гел көнчеләнә, гел калыбы сыкрый. Ничә ул яхшы яшыйсың, ә мин һаман шулай начар яшим. Яки Qarida sağ selamettege yürüp yürgen kişilerge ime. Emin haman ayağıma zarlanandı, ayağım ağırtadı. Ne işinsin? Şulay deyim, adilsizlik değil. Allah Teala'nın şu nimetine birgenine rizatı var. Ama da lakin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu dünyavi meselelerde şunday kişilerge kararga koşmay, o özünden tüben bularga karadı. Sen hali şu şirk maşinanda yürüysin, ama da lakin bitali andy maşinası da bulmagan kişiler var. Ayaklары белән генә йөриләр. Аның бит әле анды машинасы да. Әле син Аллаһ Тәала шушы фазилат биргән бу машинаны бар йөреп торга. Сау сәламәт кешеләргә карый. Каралды. Ничек шуап йөгереп йөри ди, менә биргән икән Аллаһ Тәала моңа ди. Мин бит әле ди күчкән аксап йөрим ди. Бар бит кешеләр, әле син аксап булса да йөрисең, зарланып булса, бар бит аяксыз кешеләр. Коляскада гына этеп йөри торган, ике аягын кискәннәр. Янда авария ашырап, гомумән аяксыз калган кешеләр. Менә Пәйгамбер саллаллаһу шулай итеп үзеннән түбәннәргә карарга куша. Син зарланасың анда, йөрәгем авырта анда, башым авырта дип. Кайбер кеше Аллаһ Тәала бит күзен алган мәсәлән. Шулай бит? Күрә алмый Аллаһ Тәаланың шушы биргән ниъмәтләрен күзсез. Гомумән, я тумыштан, я гомер үтү белән анда күзсез калган. Менә шуңа күрә шундый түбәннәргә карап, үзебезгә биргәнне шөкер итәргә өйрәтә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шулай Ибраһим сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ла ин шакартум ла зиданнакум" ди. Әгәр дә ди, мин биргәннәргә шөкер итсәгез ди, зарланмасагыз ди, шөкер итсәгез, мин сезгә тагын да арттырырмын ди ниъмәтләремне ди. Әгәр дә безгә Аллаһның ниъмәтләрен артуын теләсәк, бите яктан да, дөньяви яктан да, сәламәт яннан да без шөкер итәргә тиешбез. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәала дәвам итеп китсә, әгәр дә инде ди ризасызлык белдерсәгез ди, күфрлек кылсагыз ди, газабымны арттырырмын ди. Менә безнең бите хәзерге проблемаларыбыз менә шушы шөкерсезлек, зарлану аркасында. Әгәр дә без үзебездән түбәндә булучыларны карасак, менә бит инде бар име Африка дәүләтләрен. Анда бит ашарга бер нәрсә юк. Анда балалар сөяк белән иттән генә торганда битеттеге анатомияны өйрәнеп булган тәненә карап бит нәрсәсе күренеп тора. Чөнки ашарга юк анда, шуның хәтле фәкыйрьлек, шушы әчлектән алар шуның хәтле ябык, безнең әлхәмдүлилләh без анда өстәлләребез сыгылып тора ризыктан. Без һаман зарланабыз. Анда
күршедән яхшырак йортта яшисебез килә, күршедән яхшанда машинада йөрисебез килә, гел ярышабыз, кредитка, судыга, рибага кереп батып чумып, ине ремонтлатабыз, хотя ул бик идеальный состояниедә торыр өчен. Әмма ләкин күршедән яхшырак буласыбыз килә, күршенеке бит менә яхшы калайдан тышланган. Әмма ләкин безнең нәрсә көнчелебез, менә шушы безне уздырмакчы була. Анда йөреп торырга яхшы машинабыз бар, әмма ләкин безгә нәрсә дустымнан яхшы булып күренәсем килә. Опять же рибага кереп анда әҗәткә чумып, тагын да яхшырак машина алып уздырасыбыз килә. Әмма ләкин бундый көнчелек, менә шундый яшәеш, ул Пәйгамбәр саллаллаһу дөрес түгел ди. Ул ди түбәнчелеккә карарга тиешбез ди, үзебездән түбән булган кешеләрне ди. Аллаһ Тәгалә ниъмәтләрне кимсетеп карамаска ярдәм итә ди. Әгәр дә менә шушы кичкенә генә хадис, әмма ләкин күп проблеманы чишергә ярдәм итә. Шушының белән яшәсәк, без хәзерге көндә булган бөтен нәрсәгә дә шөкр итеп, Аллаһ Тәгалә рәхмәтле булып яшәр идек. Менә безнең бөтен хәзерге көндә проблемаларыбыз менә шушы диннән ерагаю, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең васиятеннән ерагаю аркасында килеп чыга инде. Әгәр дә менә шушыларны без аңлап, фикерләп, гамәл кылып яшәсәк, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ниъмәтләрегезне арттырырмын диде. Шулаймы? Тагын да өстәп бирермен диде. Шуңа күрә менә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең васыятен истә тотып, көнчеләнмичә, үзебездән түбән дәрәҗәдә булучыларга карап яшәргә насыйп әйләсен. Бу дөньяви мәсьәләләргә килде. Әмма дә ләкин ахирати мәсьәләләргә килгәндә киресенчә булырга тиеш. Мәсәлән, Аллаһ Субханаһу Кур'анда әйтә: "Ва тасабaqu bil khayrat". Изге гамәлләрдә ярышыгыз ди. Менә монда инде без ярышырга тиешбез. Мәсәлән, кардәшебез беләбез икән, бик каты изге гамәлләр кылаймы? Бер кешегә дә юк дип әйтми, килгән сайын ярдәм итәргә тырыша. Без бу вакытта аны да уздырырга тиешбез булдыра алганча. Нинди генә мөмкинчелек бар, кешеләргә ярдәм итәргә тырышырга. Мәсәлән, кардәшебез белә икән, мәсәлән, Кур'аннан 10 сүрә, кара мин бит яхшырак булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә бит әйтте, изге гамәлләрдә ярышырга кушты. Минде 20-ни яклыйм әле дип, ләкин ихластан булырга тиеш. Теге кешеләр арасында мактаныр өчен, теге дан казаныр өчен түгел, ихластан, теге изгелектә ярышыр өчен булырга тиеш. Менә бу ахират эшендә инде, изгелектә инде без ялкауларга, анда гафил кешеләргә карарга тиеш түгелбез. Киресенчә булырга тиешбез инде. Үзебездән өстәгеләрдә булганга карап, аларны ярышырга, узып китәргә тиешбез. Мәсәлән, беләбез икән, бер юмарт кеше, ул бит факирләргә ярдәм итә, бик күп садакалар бирә. Без тагын да уздырырга тиешбез, тагын да аннан күбрәк садака бирергә тырышырга тиешбез. Без беләбез икән, бер кеше анда гарәпчә Кур'анны матур итеп укыймы, без тырышырга тиешбез, өйрәнеп, аннан да матур итеп укырга, тагын да мәгънәләренә төшенеп өйрәнергә тырышырга тиешбез. Аңладыгымы? Дөньяви мәсьәләдә без үзебездән түбән кешеләргә карарга тиешбез. Ахират мәсьәләләрендә тақвалырак, гыйлемлерәк, изге гамәлләргә омтылган кешедән, зуррак кешеләрдән карап, аларга омтылырга тиешбез. Аларны үрнәк итеп алып, әле узып та китәргә тырышырга тиешбез. Менә бу ахират мәсьәләсендә, шушындай иманыбызны куәтләй торган мәсьәләдә киресенчә булырга тиеш инде. Дөньяви мәсьәләдә түбәнгә карарга, изгелек, яхшылык гамәлләрдә инде үзебездән үстен гамәлләргә карарга тиешбез инде. Менә шушы бүгенге дәресебездә шушы кичкенә генә хадис булса да, әмма дә ләкин инде үзенә тирән мәгънәгә ия булган хадис булды. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә тәүфик бирсен, шушы хадис белән аңлап, фикерләп, шуның белән яшәргә. Субханаllahi ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.